Мөмкинлегез бармы 11 сәгатьтә торырга? Шунда ук Инстаграмга керәсең, лентаны карыйсың, Ютубны карыйсың, җылы кроватьта басасы килми. Иртәнге аш 12 сәгатьтә. Үз эшне башкарасың һәм кич инде. Берни дә өлгерә алмыйсың. Сәлам дуслар, сезнең белән Алина Саф. Мин уйладым үз тормышны үзгәртергә. Мин җитәр дип уйладым. Мин артым төшкә ашка торырга, социаль челтәрләрдә утырырга, үсмәскә һәм берни дә өлгермәскә. Мин планирование белән башладым. 3 айга максатлар язам, аннары задачаларга язам. Ни өчен 3 ай? Вакыты әз һәм шунда ук эшли башлыйсың. Әгәр 1 ел булса, кайбер максатлар актуаль түгел һәм зур-зурлык эшләрне кылдырырга. Тагын мин атнага максатларны язам һәм план көнгә. Мин иртән Инстаграмга кермим, ә китап укырмын дип уйладым. Кайчагында башкаларның тормышы күңелсезләнә. Нидә булса, уңышка ирешү өчен озак барырга кирәк, ә без барысын да бер юлы һәм тиз арада телибез. Кайчагында бу мотивирует, башлау өчен нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Син укыйсың, син һәм эшлисең. Көн саен мин иртән 20 бит китап укыйм. Мин башладым 3нче китап укырга. Богатый папа, бедный папа. Икенче китап 5 языков любви. Киңәш итә. Спорт белән көн саен шөгыльләнәм. Мин төрле упражнения ясыйм һәм подкаст тыңлыйм. То есть смотреть на какую-то чужой взгляд, мировоззрение, там, опыт, чужую жизнь через призму этого человека. И сама как бы то же самое хочу давать людям. То есть мне это интересно. И делать шоу, то есть совсем сторонний контент, который совсем не привязан, там, не знаю, к моему потоку мыслей, наверное, это не особо мне близко, потому что даже вот мы с подругой хотим кое-что делать, и все равно же, когда мы будем с ней... Корей теле 5 сәгать атнага өйрәнергә. Корей сериал карарга, корей җырларны тыңларга һәм сүзләрне аңларга. На самом деле, у меня эти дни. На самом деле, на канарья тот день. На тот же сон, у меня эти дни. Хеннеса, я успела. Хеннеса, я сделала. Хеннеса, я справилась. Борига кичико кате, у меня глаза раскрылись. С ума сошли. Мичинго анио. Ты с ума сошел? Мичинго анио. Вакыт хоббига калдырырга. Минем хобби бию, җыр, и мин һәр көн яна бию өйрәндем. Карагыз, дуслар. Maria.
что bu video sizga yoqadi, sizga motivatsiya bo'ldi. Sizni bilan bo'ldi Olina Saf. Sağ olun do'stlar. Rahmat sizga qo'rargan uchun kommentariyaga yozing'iz, bosh barmoq qo'ying'iz. Sağ bo'ling'iz.